Казанда Евразия интеграциясы халыкара конгрессы тәмамланды. Аның эшендә сәясәтчеләр, парламентарийлар, җитештерүчеләр, галимнәр катнашты. Конгресста катнашучылар Казан дәүләт аграр университетының агробиотехно паркында да булды. Югары уку йортының заманча лабораториясе үсемлекләрне, ашлыкны һәм туфракны югары төгәл тикшерү үткәрергә мөмкинлек бирә. Кунакларны Казан студентларының һәм галимнәренең фәнни эшләнмәләре дә сокландырды. Түгәрәк өстәл янында сөйләшүнең төп темасы органик авыл хуҗалыгын үстерү һәм экологик яктан чиста продуктлар җитештерү иде. Бу Россия агросәнәгать комплексы өчен генә түгел, ә Урта Азия дәүләтләре өчен дә бик актуаль. Казакстан, Үзбәкстан, башка илләрдән килгән галимнәр тыгыз хезмәттәшлек итәргә әзер булуларын белдерде. Мәсәлән, әгәр Каракалпак Республикасының авыл хуҗалыгы институты элек Япония һәм Германиядән килгән коллегалар белән хезмәттәшлек итсә, хәзер сәясәт кенә түгел, логистикада Татарстан белән хезмәттәшлекне үстерүне күздә тота. Бүген безгә килгән кунаклар, алар менә Евразия илләреннән килгән ученыйлар, галимнәр һәм дә инде бу менә шушы органический авыл хуҗалыгы, органический сельское хозяйство дип әйтәбез, шул юнәлештә эшләүче төрле предприятиеләрнең вәкилләре. Без бүген бу вопросларның менә бу органика продукциясын үстерүнең мөһимлеген һәм аны ничек итеп эшләп була, ничек итеп аны эшләргә кирәк. Бүгенге көндә без аларның җыелышып менә уртаклаштык, фикерләр алыштык.